актер һәм актрисаның пешеребелеүне Станиславский шаныр идеме? Әмин шанам һәм сезгә исбат итәм. ТМТВ сәхнәсендә премьера. Тәмле крәш спектакле. Төп рольләрдә Тинчурин театры артистлары, иҗади гаилә, Артем Пискунов һәм Резида Сәләхова. Шимбә көндезге 11-дә ТМТВ каналында тәмле крәш тапшыруа. 16+. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере. Үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзле. Үз линияңны сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.